Мен дүнияны еңге қойға кездім. Bütün Россияның балын түбелерінде, тамбырларда мен сөз көтермейдім, мен қошайдым. Біраз мен ауыз сөз әседі. Құзылардан, ремесленный училищелерден, шахталардан қоштым. Міне шундай тұрмыш, bütün тұрмышның bütün яғы меңа таныш. Шуңа көре мен мәхәббәттен ұялам. Мәхәббәт турында мен хәтта менә хәзер дә сөйләшә белмим. Ничектер сугышу турында қолыма қорғаш кастет киеп жүрдім мен, перчатка астымнан да. Сугыштан соң күйеугә чыккачта, анда инде мен үземнең шул кадәр баһадир иремне саклыйдым. Ул бик кызыкланды иде. Әгәр урамда тәртипсезлек булса, хәзер тәртип урнаштырырга тотынадыр. Һәм мин аның артыннан ул жыққан кешеләрне, сугып жыққан кешеләрне җыеп йөридем. Шуннан кайткач рәхәтләнеп, байсына ничегрәк суктык дип мактанышып, рәхәтләнеп шулай яшәп, тормыш корып киттек. Менә бөтенесе шушындай чын тормыштан алынган. Мен нәрсә, мен шигырь генә язмыйм инде, мен проза әсәрләре белән килеп кердем. Чөнки мен килеп кергәндә 60-нчы еллар башы Ахуновларга туп-туры аларның өйләренә барып кердем мен. Ул миңа 9 хикәя язышты. Һәм шуны үзе машинкада басып баскырып та бирде. Менә шулай мен прозадан башлаган идем. Ничектер поэмаларга күченеп, мен менә хәзерге вакытта минем 100-гә якын поэмам булды инде. Менә минем тикшереп чыктылар, bütün шушы 10 китап, шушы 10 китапта минем Тукай турында язылган 96-лап әсәрем бар, анда инде үзекләр дә кергәндер.